Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсун Риева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Яңа ремонт шатландырмый. Рус Акташы халкы проблемалар белән уртаклаша. Тушы стена, мында инде обой ябыштырып булмый дию, менә хәзер дә җүешләнеп тора пешмәгы. Димәк, мында су агудан туктамыйча бу фатирга ремонт ясап булмый. Күзге бакчаның патшасы Ознакайда кабак бәйрәме узды. Кабактан нәрсә тигенә пешермиләр, нәрсә тигенә әзерләмәгәннәр, өстәлләр тулы. Тирән мәгънәле әсәр. Әлмәттә Мөнбәр татар дини театры театральләштерелгән концерт тәкъдим итте. Максат шушы кешеләрнең дингә килеп, тормышларын тагын да яхшыртып, яши торган урыннарыбызда тынычлык, иминлек булса иде. Күп фатирлы йортта капиталь ремонттан соң проблемалар кимемәгән, киресенчә арткан гына. Бу проблема белән безгә Рус Акташындагы бер күп фатирлы йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Хәбәрчебез халык белән күрешеп, проблеманы үзе күреп кайтты. Юлия Марханова әлеге фатирда 40 елдан артык яши. Аның әйтүенчә, капиталь ремонт ясалгач түбәгә, мондагы проблемалар тагын да күбәйгән. Мәсәлән, шушы стена, монда инде обой ябыштырып булмый дию, менә хәзер дә җүешләнеп тора пешмәгы. Димәк, монда су агудан туктамыйча бу фатирга ремонт ясап булмый. Юлия Марханова мондый шартларда яшәүдән инде арган. Түбә яңа, әмма сыйфатсыз дип кайгыра ул. Раньше хотя бы на кухне просто текло, а сейчас полностью ванна. Элегрәк кухняда гына ага иде су, хәзер тулысынча ванна бүлмәсе ага. Үзегез күрдегез, стеналар түшәм капкара. Подъездга да чыгу мөмкин түгел, анда да су ага яңгыр яуган саен. Әле бит анда ток үтә, бик куркыныч. Вот, блин, там искрит уже все в подъезде вот. Суворов урамы беренче йортта яшәүчеләр юкка борчылмый, алда яңгырлы көз. Начар һава торышында аларның өе эчтән дә, тыштан да суга бата. Төбә капиталь ремонтланганнан соң төзүче оешма су китү өчен куела торган җайланманы урнаштыруны да кирәк дип тапмаган. Вера Ветлугина әйтүенчә, йортны капиталь ремонтлау 2020 елда булган. Әмма төзүчеләрнең җитешсезлекләре аркасында ремонт сыйфатын югалта. С крыши вся вода стекает, получается. Түбәдән бөтен су балконга ага, балконнан стеналар буйлап төшә, диварлар бөтенесе лыж су. Без торак коммуналь хуҗалыгыбызга беренче тапкыр мөрәҗәгать иттек, ләкин барысы да нәтиҗәсез. Дәүләт торак инспекциясенә дә хатлар яздык, безгә бер кайда да җавап бирмәделәр. Шуңа күрә без сезгә мөрәҗәгать иттек. Госжилинспекцию я написала в РТ, пришло письмо, но вот не могли достучаться, поэтому обратились к вам. Соңрак безгә җирле торак коммуналь хуҗалыгы директоры вазифаларын башкаручы Лола Гермогенова кушылды. Ул хәбәр иткәнчә, агымдагы елның ноябрендә әлеге күп фатирлы йортны капиталь ремонтлау өчен гарантия вакыты чыга. Димәк, халыкның подрядчы оешмага аның гаебе аркасында килеп чыккан кимчелекләрне бушлай бетерергә мәҗбүр итү өчен бары бер ай вакыт калып бара. В этом году вот как раз жители обратились, поэтому я сразу как бы с письмом вышла. Йортта яшәүчеләр миңа мөрәҗәгать иттеләр һәм мин шунда ук үсеш департаментына хат белән чыктым. Подрядчик тарафыннан гарантия йөкләмәләрен үтәүне сорыйм дип яздым. Бу стройкомплект һәм стройинжиниринг. Менә бу ике подрядчы оешма түбәнне ремонтлау өчен тулысынча башкармаганнар булып чыга. Организации выполняли работы по крыше, получается, по кровле, то есть скатной крыши. И, то есть, получается, не до конца ее выполнили. Халыкның үтенечләре тиешле адресатка барып җитүенә инану өчен без үз чиратыбызда үсеш департаментына мөрәҗәгать иттек. Үсеш департаменты әлеге ремонт ясаучы оешмаларга гарантия йөкләмәләрен үтәү таләбе белән хат җибәрде, чөнки гарантия вакыты әле бетмәгән. Бу хатка подрядчы оешмадан җавап әле һаман килмәгән. Капиталь ремонттан соң күп фатирлы йортны кем кабул итте дигән сорауга да үсеш департаментында җавап бирә алмадылар. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда күп балалы гаилә таныклыгын тапшыру чарасы булып узды. Анда 3нче сабыйларын алып кайткан, әлеге статуска ия булган гаиләләр катнашты. Аларны котларга район җитәкчеләре, социаль яклау бүлеге белгечләре, хезмәт коллективларыннан вәкилләр катнашты.
Гаиләдә бала тудыру турындагы карарны ата-аналар үзләренең киләчәгенә, иртәгәсе көнгә ышанган һәм билгеле бер перспективалар күргән вакытта кабул итә. Ә инде 3-нче һәм аннан соңгы сабыйларын алып кайтучылар өчен дәүләт тарафыннан төрле ярдәм чаралары да каралган. Күп балалы гаиләләрнең әлеге таныклыгын алганнан соң безнең яшь гаиләләр билгеле бер социаль ярдәм чараларына хокуклы була. Бу торак коммуналь хезмәтләренә түләүләргә ташламалар, мәктәп һәм мәктәпкәчә балалар учреждениеләрендә хезмәт күрсәтүгә ташламалар. Хәзер республикада социаль яклау бүлеге һәм Россия социаль фонды линиясе буенча төрле ярдәм чаралары каралган. Статистика күрсәткәнчә, соңгы 2 елда безнең күп балалы гаиләләрнең саны арту күзәтелә. Районыбызның һәр 5-нче баласы күп балалы гаиләдә тәрбияләнә. Шәһәрнең никахлашу сараенда узган тантананың төп геройлары 3 балалы 3 гаилә. Рамил һәм Ләйсән Хәмидуллиннар, Алмаз һәм Лилия Камалетдиновлар, Кубанышбек һәм Нурзайнәп Абдуразаковлар. Гаиләләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Әмма бүген инде безнең 3 парга без шушы таныклыкны тапшырабыз. Шушы нарасчыларга, шушы матурларга. Инде чын күңелнән район җитәкчелеге исеменнән инде аларны котлыйсым килә. Изге теләкләргә Татарстан Республикасының баш акушер-гинекологы Татьяна Шихабетдинова һәм район советы аппараты җитәкчесе Эльвира Галиева да кушылды. Безнең гаиләләребез, менә шушы күп балалы гаиләләребез безнең өчен бик кадерле булуын без шушы чара белән күрсәтергә теләдек. Аларга шундый бәләкәй генә документны да шундый матур итеп, зур итеп шушы матур бинада бирергә дип уйладык һәм бу шушы көннән бу безнең традицияга әверелер дип уйлыйм инде. Очрашу барышында гаилә башлыкларына районның спорт объектларында шөгыльләнү өчен сертификатлар тапшырылды. Чара музыкаль чыгышлар белән бизәлде. Азнакай районында 1000 чамасы күп балалы гаилә яши. Җитәкчеләр белдергәнчә, бу сан республикада иң зур күрсәткеч. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда кабак бәйрәме узды. Әлеге чара якынлашып килүче изге бәйрәм өлкәннәр көненә багышланды. Аны оештыручылар шәһәрнең мәктәп туклануы комбинаты коллективы. Көзге бакчаның патшасы булган кабак ризыклары белән безнең төркемдә танышты. Катнашучыларны район башлыгы урынбасары Айдар Халиуллин, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Үзем шәхсән кабак бәлешегенә пешереп буладыр дип йөридем. Менә монда үзебезнең пешекчеләрнең осталыгын күрә алдык. Кабактан нәрсә генә пешермиләр, нәрсә генә әзерләмәгәннәр. Өстәлләр тулы. Әлеге чараның төп инициаторы Азнакай районы мәктәп туклану комбинаты җитәкчесе Иршат Хәсәнов. Без бәйрәмнәрне үткәреп торабыз инде, менә кыймак бәйрәме үткәрдек, бөрек бәйрәмнәре үткәрдек. Татар халкының милли ризыклары көнендә үткәрдек. Монда күргәзмә сату да оештырылган, ризыкларны кабып тәмләп карау, чәй ичү мөмкинлеге дә булдырылган иде. Ике төрле салат ясадык, котлет, запеканка из тыквы, манты из тыквы, каша из тыквы пшёная и крем-суп. Бәйрәмдә 48 төрле кабак ризыгы тәкъдим ителде. Кызыксынучылар ризыкларны пешерү рецептларын да алды. Кабакның файдасы турында мәгълүмат туплады. Бүгенге чарада катнашучылар кабактан ризык кына түгел, менә шундый композицияларда әзерләп килгәннәр. Әлеге күргәзмәне районның мәгариф бүлеге тәкъдим итә. Кабактан һәм төрле яшелчәләрдән ясаган кул эшләрен халык кызыксынып күзәтте. Ишәк белән попросили безне тәрбиячеләрне, шул мондай әйберләр әзерләсенә, поделка кабактан. Иртәнгә уже bütün садиклардан шундай әйберләр ясап куйганнар инде тәрбиячеләр. Молодцы безнең кызлар. Район артистлары бәйрәм кунакларына күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иске Әлмәт мәдәният йорты сәхнәсендә республикабызның атказанган артисты Ильяс Халиков үзенең Мөнбәр татар дини театры белән аклыкка илсен юллар дип исемләнгән театральләштерелгән концертын тәкъдим итте. Чараны безнең төркемдә күреп кайтты. Сүз Энҗи Хәсәншинага. Иншалла, без инде
Сәламләп, сезгә bir күркәм тамаша әзерләдек иншалла Казан. Ак яулыклы әби апалар, аксакаллы картлар, уртабуын һәм яшьләр җыелган район мәдәният йортындагы үзгә тамашаны имам Мөхтәсиб Исмаил хәзрәт Сунгатуллин ачып җибәрде. Әлеге чараны оештыручы да Әлмәт районы мөхтәсибәте иде. Бу әйберләребезне оештырдык, әлхәмдүлилләh, мөхтәсибәт исеменнән һәм бу халык өчен без бу әйберләрне бушка ясадык, бушлай дип әйтәбез инде. Кешеләрне шул дингә җәлеп итү, максат шушы кешеләрнең дингә килеп, тормышларын тагын да яхшыртып, яши торган урыннарыбызда тынычлык, иминлек булса иде. Дини тамаша Рома Рамазан исемле егетнең авылда машинасы белән батып калуыннан башлана. Сюжет үрелешендә ул туган ягы, туган тамырлары ислам дине белән кызыксына башлый. Туган теленә мәхәббәте уяна. Тамаша Татарстан Республикасының атказанган артисты, автор башкаручы композитор Ильяс Халиков җырлары белән үрелеп барды. Бу аклыкка итсен юллар спектакль инде безнең ул Татарстан Республикасы рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе нигезендә инде бөтен районнарга үзенең менә туган телебезне саклау, гореф-гадәтләребез белән яшьләребезне тәрбияләү, үзебезнең әниләребезгә, әтиләребезгә хөрмәт, туган якны ярату һәм әлбәттә менә өлкәннәрне хөрмәт итү темаларына багышланган булганга күрә без инде менә шушындый матур сәфәргә чыгарып җибәрделәр. Allah рәхмәт яусын үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Минхановка, шулай инде бу комиссиябезнең рәисе Марат Гатыйф улы Әхмәтовка, инде менә без һәрбер районга килеп, шушы аклыкка итсен юллар исемле тәрбияви тамашабызны тамашачыга тәкъдим итәбез. Мәңгелек кыйммәтләр, әти-әни хакын хаклау, туган җирне ярату, туган нигезне онытмау, аны яшәтү, ана телен белү һәм кадерләү, балалар тәрбиясе, әдәп, әхлак һәм башка бик күп әһәмиятле темаларны күтәргән тәрбияви һәм гаҗәеп тирән мәгънәле әсәрне тамашачы бик җылы кабул итте. Сокырлар оешмасыннан мен секретарь булып эшлим. Үзебезнең инвалидларны җыеп килдек. Бу театр бик кирәкле театр иде. Хәзерге вакыттагы тормышына, ата-ана баланың бер-берсенә мөнәсәбәте, дингә мөнәсәбәт. Шуның өчен безгә бу театр бик ошады. Булар киләчәгедә булыр дип көтәбез. Әлмәт мөхтәсибәтенә, дини нәзәрияткә бик зур рәхмәт. Безне шулай чакырып, безне шундый тамаша күрсәткән өчен. Тулырак әлеге тамаша турында сез 3 октябрь 19 сәгать 35 минутта эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә укучылар арасында янгын сүндерү гамәли ярышлары узды. Ул гадәт буенча 23-нче янгын сүндерү коткару бүлеге территориясендә бара. Бу юлы куркынычсызлык спортында 10 команда көч сынашты. Сынаулар дистанциясы шарлы янгынны сөндерүдән башлана. Аны ярышта катнашучылар парашютлы янгын сөндерү җайланмасы ярдәмендә эшлиләр. Һәр дистанциядә 4 кешенең берсе тора һәм соңгысы менә шушы җайланмага тиз арада менеп җитеп дистанциягә нокта куярга тиеш. Әлмәттә янгын сүндерү гамәли спорт буенча ярышлар ел саен уза. Бүген 4 кешедән торган 10 команда көч сынашты. Катнашучылар арасында районның җыелма командасы составына керүче һәм узакламый Татарстанныкына да керәчәк тәҗрибәле укучыларда әлеге спортта беренче атымнарын гына ясаучылар да бар. Һәркемнең шәхси нәтиҗәсе команда зачетына бара. Мин үз командам белән бик канәгать. Миңа калса, призлы урынга өмет итәргә була. Любые встречи это общение. Теләсән инде очрашулар аралашуга яхшы сәбәп. Өстәвенә мондый ярышлар җитез, көчле булырга өйрәтә. Развивает ловкость, скорость, силу. Ярышлар беренче чиратта янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәүне, гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта югалып калмаска өйрәтүне максат итә. Иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр Казанда узачак республика күләм ярышларда Әлмәт данын яклаячак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Көзгө салкыннарны көтүп алучылар, Татарстанның төрле пишмакларына һәм күрше төбәкләрдән килгән моржлар узган елларда Әлмәттә очрашты. Шәһәр күлендә кышкы йөзүне яратучыларның традицион көзгө йөзүе булды. Спортчыларга суда 800 метрлы дистанцияны үтәргә туры килде. Аларның бу биремне ничек башкарып чыгуларын без дә күреп кайттык. Мы
Шимбәнең иртәнге 9-ннан ук яр буена салкын су тормышның бер өлеше булган тәҗрибәле ветераннардан алып, үз характерларын тикшерергә теләгән яңа катнашучыларга кадәр төрле яшьтәге 30-дан артык катнашучы җыелды. Дистәләрчә кыю спортчылар ышаныч белән салкын суга керделәр һәм күл өстеннән ышанычлы итеп йөзеп киттеләр. Салкынча көнне 800 метрлы дистанция физик чыдамлыклыгына түгел, менталь концентрацияны таләп итә торган җитди сынау. Ярышларда катнашучы Рөстәм Рафыйковка 53 яшь. Ярышларга Алабугадан килә. Салкын суда йөзү ул барыннан да элек үз көчемне һәм мөмкинлекләремне тикшерү өчен менә дигән мөмкинлек дип уртаклаша. Йөзү һәм чыныгу белән 2 ел мауга. Yüzevlen deyip bu adam жүрдім. Bir kız bir malay meni ras uzap gitti. Неше бұлай бұл deyip бассейнға келдім, қарасам, оказывается, мен yüze білмедім. Шуңа yüzерге үйренерге болдым. Баста бір айырда шықмады, бұлай тегілей, әкір өзімden келіп жейді ау. Мына қазір рахат. Бүкін yüzерге вопрос жоқ. Аның өчен җанатарга ярышка 78 яшьлек әтисе Рузалиф Рафыйков та килә. Oğlum bile kırılanan, Allah'a şükür benim için de bir sürü beyram bu. Bütün kişilerge, yaşlarga tileyim, yüzlerge заниматься спортом, benim için занимался. Bir sürü rahmet organizatörüm. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, алар өчен төп максат иң яхшыларны билгеләү генә түгел, аралашу һәм бәйрәм атмосферасы булдыруда иде. Закаливающий образ жизни, потому что... Үзеңне чыныктыруга юнәлтелгән яшәү рәвеше үзең өчен рух күтәренкелеге һәм һәрвакыт яхшы формада булу өчен кирәк. Юкка гына сәламәт тәндә сәламәт рух дип әйтмиләр. Шуңа күрә без барысы белән дә дус, барысы белән дә яхшы мөнәсәбәт урнаштырабыз. Балаларны да җәлеп итәбез. Хорошая связь. Ну и детей привлекаем. Оештыручылар әйтүенчә, чыныгу һәм кышкы йөзү белән кызыксынучылар саны елдан-ел арта. Һәм бу көзге йөзү вакыйгаларга бой сезонның башы гына. Алда барлык теләүчеләрне айсберг чыныктыру һәм кышкы йөзү үзәгенең 50 еллыгын бәйрәм итү һәм башка чаралар көтә. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсын Риева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Сен сау булыгыз.